Сәхнәдәш, Айгөл белән бергә. Хәерле кич, дуслар. Исәннәрмесез? Һәр вакыттагыча сәхнәдәш тапшыруы пәрдәләрен киң итеп ачып җибәрә һәм сезне үзебезнең яныбызга якынрак дәшәбез. Гадәти булмаган стиле, заманча репертуары һәм кыю образлары белән соңгы вакытта ул еш телгә алына торган җырчылар рәтендә. Кем ул диярсезме? Димәк, әйдәгез, якынрак танышыйк. Ул Лилия Хайруллина. Хәерле кич, Лилия. Исәнмесез? Хәерле кич барыгызга да. Хәерле кич, Айгөл. Сәлам. Ничек кәефләр? Кәефләр яхшы, шәп, тик әзрәк кенә каушата. Мин дә дулкынлана башладым әле. Әйдә бу дулкынлануны читкә куябыз. Бүген иркенләп, рәхәтләнеп иҗат турында сөйләшәбез. Сәхнәгә чыгар алдыннан иң беренче чиратта нәрсә өчен борчыласың? Төс кыяфәт өченме, аранжировка өченме, тавыш өченме? Иң күп борчылганың ни? Безнең эш инде күбесенчә тора операторның эшеннән, тавыш операторыннан. Аппаратура ничек киләнгән, чөнки син җырлаганда әгәр дә үзеңне яхшы ишетмисең икән, җырларга бик авыр була һәм тиешлечә килеп чыкмаска мөмкин. Шуңа күрә инде сәхнәгә чыккач, аны җырны, номерны тиешлечә башкарасы килә. Әлбәттә, шуның өчен борчыласың. Инде биючеләр белән чыгыш ясаганда шулай ук теге хәрәкәтләрне онытмаска, күп инде аның нюанслары. Бөтенесе бергә җыела. Әлбәттә, инде яхшы фикер калдырасы килә үзем турында сәхнәгә чыккач. Без бүген борчылмыйбыз. Беренчедән, пульт артында мин үзем утырам. Икенчедән, синең җырлаганда тавыш киләү буенча эшне барысын да без профессионалга йөкләдек. Ул Серин Хасанов һәм әлбәттә инде ул эшләгәндә без һеч кенә дә дулкынланырга тиеш түгелдер дип саныйм. Шулай бит? Шулай ук минем якын дустым, шуңа күрә мин инде тыныч ул яктан. Барысы яхшы булыр. Беразна кадр артында калган безнең хезмәткәрләрне менә шулай әйтергә тиешбез, чөнки күп очракта безнең җырчының тавышы ничек яңгырашы, шулай ук җырларның ничек яңгырашы күп очракта тавыш режиссерына бәйле. Менә бу очракта рәхмәт әйтәсе килә. Профессионаллар белән эшләү бик рәхәт. Лилия, мин юкка әйтмәдем, еш кына синең турында менә шундый фикерләр әйтәләр. Бу инде социаль челтәрләрдә дә шулай. Син ниндидер гадәти булмаган стильдә, син ниндидер гадәти булмаган репертуар кайчакта сайлап куясың, ниндидер шундый көтелмәгән образларда чыгыш ясыйсың, җырларыңда кайчакта хәтта көтелмәгән булалар. Хәтта менә бүген синең студиягә килеп керешең дә көтелмәгән булды. Мин сине йыртык чалбар, иңесте төшкән футболка белән килерсең дип уйлаган идем, ләкин син бүген классик киемдән килгәнсең. Лилия күлмәк киеп килмәс инде дип мин 99% ышанган идем. Син беразна мине шок хәлендә калдырдың. Хәтта бу телевидение булган өчен шулаймысың? Ничектер менә шулай туйдым. Күңелем шулай туйды. Менә күлмәк киясем килде. Мин кигән кием беләсең, ул минем кәефтән тора. Мин үземне ничек хис итәм, шулай киенәм. Мәсәлән, иртән минем бер кәефем, мәсәлән, джинсы киясем килә. Инде берничә сәгатьтән соң үзгәрергә мөмкин. Һәм инде күлмәк киясе килә, мин күлмәк киеп чыгып китәм берәр кайда. Ничектер шулай. Миңа шулай рәхәт. Син хәзер футлярда. Мин бүген классик образда, миңа рәхәт. Бүген менә шулай. Ничектер теге кич утырырга килдем, шундый матур кич, һәм инде күлмәк киясе килде, шундый матур буласы килде. Рәхмәт, Лилия. Бу инде бер яктан синең хөрмәтең дип тә карыйм, мин шулай дип тә бәялим. Безнең тамашачыларыбыз да шулай дип бәяләрләр. Сәхнәдәш тапшыруы Татарстан Яңа гасыр телеканалы заказы белән әзерләнә. Лилия, инде синең иҗат турында сөйләшербез бүген, чөнки бу тапшыруда без шәхси тормышка гомумән кагылмыйбыз. Бу иҗат турында башта илгәрәк дип әйтик, синең башкарган җырларың аерылып тора иделәр. Син мәрхүм әтиң Рөстәм абыйның җырларын башкардың, һәм алар бик үзенчәлекле иде. Хәзерге җырларың үзенчәлекле түгел дип әйтергә теләвем түгел, ләкин алар башка иде. Бәлки без шулай кабул иткәнгә микән, бәлки Рөстәм абыйны белеп менә шулай кабул иткәнгә микән. Күптән түгел генә син күптән түгел дип әйтүем бәлки чагыштырмача булыр инде, син башка авторлар белән эшли башладың. Алар һәр кайсы төрле юнәлештә эшлиләр. Һәр кайсының үзенчәлеге бар. Шуңадырмы сине хәзер тамашачы башкачарак кабул итә. Элек син башкача идең, бәлки җырлар башкаруга бәйле булгандыр дип мин фикер йөртәм инде, бәлки син аны башкача аңлатырсың. Мин үзгәрдем дип әйтәсем килә. Моңа бәйләп әйтәм инде, менә минем теге елгы концерт программам шулай, шушы исем белән чыкты. Мин үзгәрдем дип аталды. Бу исем инде очраклы түгел.
Шулай ук без концертта күрсәттек минем шушы үзгәрешләрне, теге кечкенә вакытта чыгыш ясаган вакытлардан видеолар алып, менә шушы бөтен иҗат юлымны күрсәттек, өлешләрен дип әйтәсем килә. Әтинең җырларын мин хәзер дә башкарам, әлбәттә, элек күбрәк җырлый идем. Элек ничектер үз фикерем булмады микән, барыбер бит инде әти-әни тәэсир итә, алар иҗат кешеләре, аларның үзләренең бер карашы бар, халыкчан булырга тиеш, теге ул вакытта әле теге шундый яшьләрчә стильләр бик юк иде, андый җырларны башкаручылар юк иде. Һәм ничектер менә мин үзгәрдем. Кайсы вакытта икәнен әйтә алмыйм, менә шушы берничә ел эчендә, инде бер 3-4 микән үз фикерем барлыкка килде дип әйтим инде. Минем үзем яратып тыңлый торган җырлар бар, стильләр бар, алар татарча гына түгел, чит ил җырчылары, мәсәлән, кемнәрдер рус җырчылары, үзем ошаткан, үзем теләгән стильдә эшли башладым. Мин үзем теге аралашырга ярата торган кеше, танышырга яратам, аралашырга, төрле авторлар белән. Минем өчен бу кызыклы, чөнки һәр авторның үз почеркы дип әйтик инде бараймы, алар төрлечә иҗат итәләр һәм ничектер менә туры килде, шулай таныштым берничә язучы белән, шагыйрь белән һәм композиторлар белән. Ничектер менә бер җырны алдым һәм аны үзем теләгәнчә башкарып чыгардым һәм миңа ошады. Элек башкарган җырларым теге ошамады дип әйтә алмыйм. Күңелемә аның рәхәтлек китерми иде, теге комфорт дигән әйбер бар бит, Димәк, синең күңелеңдә һәм иҗатыңда бераз гына ниндидер кислород һәм иреклек барлыкка килде дип аңларга кирәк. Иреклек тә ниндидер гармония дип әйтәсем килә. Менә татар җырында мин чыгыш ясаган идем ышандырма җыры белән. Һәм менә сәхнәгә чыккач, теге репетиция вакытында үзем җырлыйм һәм үземә шундый фикер килде. Менә бит мин нинди җыр башкарырга тиеш, шуның өчен эшлим бит мин дигән фикер килде башыма. Ничектер рәхәт булды. Артист кешесе өчен, минем уйлаучы иҗат кешесе өчен ул бик мөһим. Үзең эшләгән эшеңнең тәмен белеп эшләргә, ошатырга, нәтиҗәләрен ошатырга бик мөһим дип уйлыйм. Менә мин шуны тойгач, белгәч кенә шуны аңладым. Әлбәттә, инде мин халык җырларын да башкарам, әти язган җырларны да башкарам, ретро җырларны да яңалаштырып чыгарам, һәр җыр, һәр стиль булырга тиеш дип уйлыйм мин. Үзеңә ошый, халыкка ошыймы? Төрле фикерләр бар. Беләсеңме, теге бөтен кешегә дә ярап бетеп булмый. Алай булырга да тиеш түгел. Теге күңелең сизгән стильдә эшләргә кирәк. Халык җырларын мин үзем җырларга яратам, миңа ошый. Аларны бер кайчан да теге ташларга ярамый дип уйлыйм. Менә күпләр тәнкыйтьли, яшьләрчә җырлыйсың дип, яшьләрчә бу кирәк бит. Нишләп яшьләрчә җырламаска? Халыкчан җырларны башкаручы җырчылар бик күп, яшьләрчә стильдә башкаручылар бик күп түгел. Альтернатив дип әйтер идем күп очракта синең бу юнәлешләреңне. Беләсеңме, тамашачы сине ни өчен шулай кабул иткән, мин хәтта бераз аңлатып та бирә аламдыр кебек. Гөлдәния Хәйруллина кызы булганга күрә, сине тәти кыз чәчәкле күлмәкләр киеп чыгып җырлый торган һәм халыкчан җырлар башкаручы җырчы буларак сине күрәселәре килә. Шулай да менә бу синең үзеңнең булган фикереңне җиткерү һәм җырларыңны менә шулай итеп халыкка тәкъдим итү, монда бернинди дә начарлык һәм бернинди дә тел-теш тидерерлек җире юктыр дип саныйм мин. Шәхсән бу минем фикер. Кешенең үз фикере булу ул батырлык һәм дөрес дип уйлыйм. Нишләп кеше үз фикерен белдермәскә мөмкин? Кешегә генә ярап яшәсә без бер төрле булыр идек. Эстрадабыз гел бер төрле булыр иде. Мин килешәм, менә Гөлдәния Хәйруллина кызы дип әйтәләр, әле һаман да язалар. Бу карточканы куйгансың Инстаграмга, әниең нәрсә әйтерсең дип. Мин инде ул яшьтән күптән чыктым. Әни нәрсә әйтер дигән сорауларга җавап бирергә. Үз фикерем бар, мин инде теге кечкенә кыз түгел. Шулай ук менә син әйткәнчә инде кешеләр мине шул кечкенә кыз кебек кабул итәләр, әни кызы кебек. Элек үзем дә шулай сизә идем, менә теге әтинең җырларын башкарганда. Хәзер үземчә эшли башлагач, хәтта әни белми дә минем планнарны, максатларны белми, мин теге үзем эшлим дә чыгарам. Әни нәтиҗәсен генә күрә. Нәрсә дип әйтә Гөлдәния Хәйруллина бу очракта, менә шунысы кызык. Ул гел хуплап кына тормыйдыр бит инде син башкарган эшләрне. Юк, әлбәттә, аның шулай үз фикере бар. Кызым, үзең беләсең инде ди ул миңа. Бу битараф дигән сүз түгел Гөлдәния ханым. Юк, чөнки ул белән мин әгәр дә телим икән, мин үземчә эшлим. Ул миңа нәрсә әйтсә дә, хәзер мин үземчә эшлим, чөнки иҗат бит инде ул шуның белән кызыклы. Син үз фикереңне белдерәсең. Мәсәлән, художникларны алыйк. Әллә нинди аңлашылмый торган картиналар бар. Ул бит аларның иҗаты. Кайберләрен аларның әллә ничә миллион долларларга сатып алалар. Кеше аңламаса да, беләсеңме, иҗат ул шундый аңлашылмый торган әйбер. Шулай ук мин үземнең теге җырлау стилен специфик итеп тә санамыйм. Ул нормаль, теге яшьләрчә юнәлеш. Тик бездә ул күнегелмәгән. Чит илдә алар күп, теге җырлыйлар бит инде, менә шундый стильдә. Оннан килгән иде ул күбрәк, безгә. Тик нишләп
минем уйлавымча ассортимент булырга тиеш. Мин инде буны Сайлау чагыштырам. мөмкинлеге тиеш Сайлау булырга. мөмкинлеге теге конфет коробкасы белән инде мин аны чагыштырам. Мәсәлән, кемнеңдер шикләү белән ошысы килә, кемнеңдер мәсәлән изюм белән. Һәм шуңа күрә һәр кешегә үз җырчысы булырга тиеш дип уйлыйм. Бүген шулкадәр күп итеп, рәхәт итеп кенә сөйләшеп утырасы килә, ләкин Лилия Хәйруллинаны без җырларга чакырдык һәм тере тавышка җанлы концерт. Бүген студиябызда Лилия үзе генә түгел, Виахит кавер төркеме белән килде һәм ул шундый тәҗрибәле проектты тәкъдим итә безгә бүген. Чөнки әлеге тапшыруга чакыруга Лилия инде бер атна алдан әзерләнә башлады. Һәм мин моны Лилияның шушы чакыруга төптән уйлап һәм әзерлекле килүе дип кабул итәм. Лилия, беренче җырыңны әйдә ишеттерик әле, мөмкин булса. Иң беренчедән шулай ук рәхмәт әйтәсем килә Виахит группасына, чөнки алар бик теге шатланып ризалаштылар минем белән шушында килергә. Һәм беренче җырыбыз татар халык җыры булыр. Күбәләгем түгәрәгем. Рәхмәт. Күбәләк гөлләргә кунса гөлләр тибрәнә микән? Күбәләк гөлләргә кунса гөлләр тибрәнә микән? Олдан мине сагынганда күбәләгемне түгәрәгем, асылып ташымы сандугачымы җырлап җибәрә микән? Олдан мине сагынганда күбәләгемне түгәрәгем, асылып ташымы сандугачымы җырлап җибәрә микән? Күбәләккә гөлгә кунганы гөлдә булгач ясы. Күбәләккә гөлгә кунганы гөлдә булгач ясы. Минем күңелем сиңа тарта, күбәләгемне түгәрәгем, асылы ташымы сандугачым, сине бит күңелем кояшы. Минем күңелем сиңа тарта, күбәләгемне түгәрәгем, асылы ташымы сандугачым, сине бит күңелем кояшы. Астында солқыны шешіне түгерек, астында солқыны шешіне түгерек. Қошып барып қайтыр едім, күбәләгімі түгерегім, асылы қошымы сандуғашым, әгер болсам күбәләк. Қошып барып қайтыр едім, күбәләгімі түгерегім, асылы қошымы сандуғашым, әгер болсам күбәләк. Әгер болсам күбәләк. Сәхнәдәш тапшыруының кунагы Лилия Хәйруллина. Бүген ике Хәйруллина Болгар радиосы студиясында һәм без бүген бик рәхәтләнеп сөйләшеп утырабыз. Менә бүгенге көндә зур сәхнәгә әле генә аяк басып килүче җырчылар бар, әйме? Алар беренче тапкыр сәхнәгә чыкканда таныласын килсә күп акча кирәк дип әйтәләр, күбесе шулай дип әйтәләр. Хәзерге бүгенге көндә эшләүчеләрдә, татар эстрадасында, шушы Казанда кайнаучыларда шулай дип әйтәләр. Бу яшерен батырын түгел, бу чыннан да шулай. Без моны барыбыз да беләбез, аңлыйбыз. Җырларда арзан тормаганлыгын беләбез, аның аранжировкасы, авторлары да шулай бушка бирмәгәнлекләрен дә беләбез. Һәрберсеннән сатып алырга кирәк. Ләкин менә үзең сыйфатлы җырлар иҗат итәм дип санаган композиторларның берсе дә бушка бирмәвен беләбез, әмма ләкин кыйммәт бәягә сатып алып та бу җырларның халык арасына кереп китүе әле һәм бу җырның уңышы булыр дип 100% без инандырып әйтә дә алмыйбыз һәм хәтта үзебез дә белмибез. Шулай бит? Шулай мин килешәм. Яшьләр, беләсеңме, ничек карыйлар? Мин инде үзем дә шулай күп аралашам. Алар җиңел телиләр. Менә мәсәлән, мин күпмедер дә дәрәҗәдә популяр булсам, алар миңа карый да, без дә шулай телибез. Теге алар яхшы җыр эшләтергә дә син популяр булып китәсең дип уйлыйлар. Популяр авторлардан алырга әле яхшы аранжировка, яхшы автордан әйе. Монда беләсеңме, ул җырдан гына да тормый, тырышлыктан тора. Алның менә ул ягы күренми. Күренә, җырчы сәхнәгә чыкты да җырлады, битте шуның белән. Сәхнә артында аның эше бик күп.
әйтеп бетергесез. Шуңа күрә кай чактадыр гел бушлай җырларга туры килә, кайсыдыр теге чараларда дип әйтим, онсыз да булмый. Алар телиләр менә без киләбез җырларга, безгә акча түлиләрме соң дип. Шундый сораулар иң беренче, шундый сораулар бирә башлыйлар. Моның өчен теге репутацияны булдырыр өчен бик күп эшләргә, бик күп тырышырга кирәк. Ничә еллар булай гына бирелми, яхшы җыр белән генә алып булмый. Халык мәхәббәтендәген һәм шулай ук әйтәсем килә инде, кешенең үз образы булырга тиештер дип. Кемгәдер ошым дип кенә түгел, яраклашам дип түгел, менә үз фикереңне җиткерә белергә кирәк. Шул вакытта гына синең үз йөзең булырга мөмкин. Бусы да мөһим дип уйлыйм, чөнки теге бер төслелек булмасын иде. Синең үзенчәлек нәрсәдә, Лилия? Һәм син ни белән өстен, теге яисә бу җырчыдан дип әйтик менә. Син нәрсә өстен дип әйтүең бәлки дөрес тә түгелдер. Нәрсәдә синең үзенчәлек? Мин өстен дип санамыйм. Мин, беләсеңме, үземчә эшләп тик йөрим. Менә кешегә кагылмыйм, мин кысылмыйм, миңа да тимиләр дип әйтим инде. Менә син бер шиктән икенче шиккә омтыласың. Бүген син күлмәк киясең, иртәгә чалбар киясең, бүген син классик җыр җырлыйсың, халык җырын башкарасың, иртәгә син рэп яисә башка төрле юнәлештәге җырны башкарырга мөмкинсең. Менә мин нинди бар шундый. Миңа теге Инстаграмда да язалар инде, кыланасың инде дип әйме. Менә мин нинди бар шундый. Мин чын ничек фикер йөртәм, шулай әйтәм. Мин әйтәм, туры бәреп әйткән кешене яратмыйлар инде. Тик мин үзем яратам, менә үземне күрсәтергә. Менә мин шундый чын, һәм инде нишләп мин уйнарга тиеш кеше алдында. Миңа мәсәлән төрле стильләрдә җырларны башкару шулай ук ошый. Экспериментлар яратам мин. Менә рэпта укыдым инде Әймен Нурминский белән һәм теге халык җырларында башкарам, теге ретро җырларны да яңартып чыгардым дип әйтәсем килә. Белмим, иҗат бит инде ул күп кырлы булырга тиеш. Моңарчы клуб форматындагы сольный концертларның, шәхси концертларның булса да бик сирәк булгандыр инде. Син бу ел шундый форматтагы концерт куйдың, узган ел дип әйтик, узган сезонда. Бу программаны ничек бәялисең үзең? Син теләгәнчә булдымы ул программа? Мин канәгать булмадым. Минем әзрәк депрессиядә булып алдым. Чын әйтәм, ничек бар шулай. Чөнки бик зур, бик масштаблы эш булды ул, чөнки зур зал, организация, оештыру эшләре бик күп булды. Әлбәттә булышучылар булды, тик син беренче тапкыр шундый форматта концерт куйганда, теге көтеп алынмаган ниндидер авырлыкларга да очрыйсың. Бөтенесен күз аллап бетерә алмыйсың, өлгерә алмыйсың. Шуңа күрә оештыру эшләре дә күпмедер күләмдә миңа иелде. Һәм шулай ук әле бит концертны эшләп чыгасы бар. Җырлыйсы бар, анда шулай ук менә аппаратура, тавыш, тавыш режиссеры, бөтенсе көйләргә кирәк. Әле ул теге репетиция вакытында бер төрле, концерт вакытында икенче төрле була ул тавыш. Теге кешеләр тулгач, акустика үзгәрә. Аның бик күп менә шундый вак моментлары бар һәм авыр эш, һәм бик канәгать булмадым. Чөнки җырларга да бик уңайлы булмады, дөресен генә әйткәндә. Мин үземә карата бик таләпчән һәм ничек дип әйтим, канәгать түгел мин үзем белән гел үз өстендә эшләргә кирәк дим. Теге критика үземә куям бик күп, бик каты. Һәм үземнән 100% канәгать булганым бер кайчан да юктыр дип әйтәсем килә. Менә әле бер җыр башкардың, сиңа катлаулы булдымы, авыр булдымы? Тавыш, микрофон җитмәде, әзрәк ачып бетерелмәгән иде, шуңа күрә авыр. Әйдә микрофонны ачасың да, хәзер тагын берничә җырың белән безнең тамашачыларыбызны куандырырсың, ярыймы? Ярый. Киттек. Yürekte
şeşeboda yürekte. Sormadı bu yıllarımda yürgen şokta. Dıllar sığma jırlar, jırlar aman şu. Dıllar sığma jırlar, jırlar aman. Gözlerini tutturup kararsın mı? Zenger dağdan yolu bulgar mı? Sormanı bu yıllarında yeşil olan düşenler gider bir zaman şu düşenler gider bir zaman birge Oyunlar arasına kilgen idim jilekке. Düşüradın da hoş yiğittin yolakana sağda yürekke. Jilekli jeylerinin anı dolmamın yemin. Dünyaman irinlerine de koyun jilektenin. Jilekli jeylerinin anı dolmamın yemin. Dünyaman irinlerine de koyun jilektenin. Şia gel topraklara sürüleştik. Yaradan yürekken idim afayınlar teneleste. Jilekli jeylerinin anı olmamın yemin. Dünyaman irinlerine de koyun jilektenin. Jilekli jeylerinin anı olmamın yemin. Dünyaman irinlerine de koyun jilektenin. Şireklik tatlı olsanı bilirge. Şovlu kuturmuş urmanında korbayınlarda idirge. Şirekli jeylerinin anı olmamın yemin. Dünyaman irinlerine de koyun jilektenin. Şirekli jeylerinin anı olmamın yemin. Dünyaman irinlerine de koyun jilektenin. Dünyaman irinlerine de koyun jilektenin. Koyun jilektenin. Koyun jilektenin.
Лилия, менә әйтәбез бит инде, син халык җырларында башкарасың, шулай ук альтернатив җыр, хәтәрәп җырларга да, матур күлмәк киеп чыгарга да кыенсынмыйсың, янда яисә ертык чалбар киеп чыгарга да кыенсынмыйсың. Синең үз фикерең әйме? Ләкин менә монда хәзер минем сорыйсым килә. Синең хәзерге вакытта тамашачың кем ул һәм син нинди аудиторияны күз алдында тотып иҗат итәсең? Минем тамашачы күбрәк төрле минем тамашачы, күбрәк яшьләр. Яшьләр менә мәктәптә укучылар, институтта укучылар, күбрәк кызлар, егетләр дә бар әлбәттә. Нишләптер миңа тоела күбрәк кызлар дип. Әле менә олы апалар да бар минем шушы яшьләрчә иҗатны яраткан. Кичә генә менә Сабантуйда булдым, миңа бер апа килде дә: "Эй, кызым, шундый яратам синең ертык джинсыларны, шул яшьләрчә киенеп йөрүеңне, яшьләрчә җырларыңны" диде. Мин шаккаттым. Әлбәттә инде бик шатландым. Кешенең, димәк, күңеле яшь, ул шатлана, ничектер минем өчен шатлана, кочаклап алды, бик рәхәт булды. Андый кешеләрне күргәч, мин үзем дә шатланам. Ниндидер яхшы энергетика килә улардан. Гомумән мин менә чыгыш ясаганда ничек яратам, үземдә булган ниндидер энергияны, уңай энергетиканы кешегә бирергә тырышам мин, һәм мин алардан ул ничектер кире кайта. Мин шуны сизәм, тоям, һәм теге интернет челтәрендә дә миңа нәрсәләр язсалар, ничектер кайчакта директка язалар, Инстаграмда, и кешегә күрсәтмим, монда язарга булдым, инде сезгә уңай фикерләрен язалар, бирешмәгез, без сезне шуны яратабыз дип. Менә ни өчендер кеше күп очракта үзенең ниндидер уңай фикерен, мактау сүзләрен әйтергә бераз ояла, әме сиңа үзеңә яза. Ә ниндидер ямсыз сүзләр язырга һич кенә дә оялмыйлар, бөтен кеше күрә торган итеп язып куялар. Менә нинди гадәт икән ул безнең халыкта? Инде эстрадада ямсыз комментарийларның иң күп җыючысыдыр. Менә шуңа әйтүем дә инде. Мин кайгырмыйм моңа, чөнки менә психология буенча да кеше мәсәлән карарга мөмкин шушы фотографияны яки видеоны, яхшы әйбер уйларга, уңай фикер тупларга, һәм инде карый да бетте, башка әйбергә күчә. Начар әйберне язу җиңелрәк, ничектер кешеләр тукталып язалар, яхшы фикерне язмыйча да калдырырга мөмкин. Кайбер кешеләр яза инде, яклыйлар. Шуңа күрә күбрәк теге тискәре. Мин аңламыйм аның ни өчен язганнарын да. Мин әйтәм, нәрсә эшләдем инде мин аларга? Бәлки мин беләсең, мин ничек дип карыйм, еш кына әйтәм, чөнки битараф түгелләр. Начар фикерме, яхшы фикер язамы ул? Әгәр дә кеше сиңа яза икән, димәк ул битараф түгел. Ул сиңа я яхшылык тели, я яманлык тели булып чыга инде монда. Иң мөһиме шулдыр инде ул битараф булмаулары, димәк мин кызыклы шәхес. Менә шулай дип кабул итәбез дә, бу сорауны ябып куябыз, әйме? Һәр нәрсәне инде мин позитив яктан кабул итәргә тырышам, уңай яктан. Лилия, менә стилистика турында сөйләштек, әйме, синең образларың, сәхнә образларың, бу барысы да син үзең уйлаган образлармы, әллә инде син махсус белгечләр белән? Минем команда, бер үзем генә түгел, минем менә шушы еллар дәверендә име туплаган, аралашкан, дуслашкан кызлар, егетләр бар, алар миңа булышалар. Без бик яхшы мөнәсәбәтләрдә стилист белән киңәшләшәм, минем хореографым бар, шулай ук идеялар бирүче, минем үземдә идеялар бар, инде киңәшләшүче кешеләрем бар, шагыйрьләр бар, композиторлар бар, ничектер без бергә. Ул күренми, без сәхнә артында, тик без бергә, без үзебезне менә шулай команда итеп хис итәбез, бер-беребез өчен янып торабыз. Булышкан хәтлек мин дә аларга булышам, алар да миңа булыша. Менә шундый яхшы кешеләр янәшәдә булу үзе шундый зур бәхет дип саныйм мин. Мин алар белән шундый рәхәт, мин рәхмәт белдерәсем килә аларга. Рәхмәт әйтәбез, һәм сәхнәдәш тапшыру Татарстан Яңа гасыр телеканалы заказы белән әзерләнүен дә искәртеп узык. Ика Хайруллина Болгар радиосы студиясында берсе сөйли, берсе бик матур итеп җырлый. Рәхим итегез. Чиратагы җырыгыз белән куандырыгыз тамашачыларны. Kararga, gündüzden öpeyim seni,
Тынычланырга күптән вакыт, тын алырга, туктарга, теләнмим мин сәбәпләр табып, акланырга, барысын да хәзер күрдем. Барда чүп, барда ялган, син минем соңгы өмидем, ялганга. Син минем утрау, син минем көткән утрау. Син минем утрау, син минем көткән утрау. Мин синең белән калам, тик синең белән. Мин синең белән калам, тик синең белән. Син минем утрау, син минем көткән утрау. Кояш нурларынан мин алам, яңа көч, яңа сулыш, мәңгегә синең белән калам. Башлыйм мин яңа тормыш, барысын да хәзер күрдем. Барда чүп, барда ялган, син минем соңгы өмидем, ялганга. Син минем утрау, син мине көткән утрау. Син минем утрау, син мине көткән утрау. Мин синең белән калам, тик синең белән. Мин синең белән калам, тик синең белән. Син минем утрау, син мине көткән утрау. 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 Мин синең белән калам, тик синең белән. Мин синең белән калам, тик синең белән. Син минем утрау, син мине көткән утрау. Лилия Хайруллина студиябызның кунагы. Без рәхәтләнеп тапшыруыбызны алга таба дәвам иттерәбез. Бик рәхәтләнеп сөйләшәбез, оралашабыз һәм шулай ук инде җырлар тыңлыйбыз. Тере тавышка җанлы концерт сәхнәдә тапшыру Татарстан Яңа гасыр телеканалы заказы белән әзерләнә. Лилия, бу җыр артык еш яңгырый кебек тоела миңа. Әлеге җырның тарихы турында сөйләле, чөнки бу җыр чыннан да ниндидер киртәләрне җимерүче һәм шулай ук инде ниндидер киңлекләргә алып кереп китүче җыр дип әйтер идем мин. Күп кешеләр аңламый инде, оларак кешеләр кабул итеп бетерә алмый дип әйтәсем килә шушы җырны. Баранысы Юк, көе юк. Баранысы. Җырның тарихы моңа хәтлек мин җырлаган идем ышандырма сөю дигән җырны. Шуннан башланып китте минем менә шушындый яшьләрчә иҗат. Шул җырны эшләгәннән соң мин әйтәм инде бер тотынгачмын мондый стильгә, тагын кирәк бит инде җырлар. Һәм авторларга чыктым, мин әйтәм кирәк нишләргә? Мин әйтәм хәзер курка башладым, калтырый башладым, чөнки бу җырны чыгаргач тагын кирәк. Аны бит әле туры китерергә кирәк, табырга тиешле җырны. Һәм инде ничектер миңа бер көнне узак та вакыт үтмәде, җибәрделәр менә шушы утрау дигән җырны, демкасын ясатып. Ничектер мин аны тыңладым да, күңелемә хуш килде, мин әйтәм алам. Һәм мин аны алдым.
әзрәк үзен аранжировкасы бар иде инде аның. Мин гел мәсәлән җыр алам икән, аранжировкасы була икән, мин аны үзгәртергә мөмкин. Миңа күңелемә ятышлы түгел икән, мин башкача күз алдына китерсәм, мин аны башка кешегә биреп, җиренә җиткереп бетерәм. Ул гына да түгел, ул кешедән аннары запись яздырырга барам инде, Марат Мухинда яздырам, аңа алып килеп, без аны шулай тагын да яхшылатабыз дип әйтәсем килә. Төрле хәлләр була. Кайчак менә инде җырны сатып алганда ул инде тиешле рәвешендә була. Төрле чаклар була. Утрауны инде әз генә без җиренә җиткереп бетердек. Һәм бу җыр миннән еш сорыйлар. Лилия, синең репертуарыңнан үзең ярата торган, иң яраткан җырың нинди дип мин әйтәм утрау. Ничектер ул миңа гел кайчан тыңласам да күңелемә хуш килә, ниндидер илһам өсти. Мин инде шул утрауларны бәлки күз алдына китерәмдер. Монда бит инде ул утрауны, менә утрауны аңлатмый, менә тиешле күңелеңә якын булган кешене табу, тынычлык, күңел тынычлыгы табуны әйтәсе килә инде менә шушы җыр белән. Шуңа бәлки күңелләрем тынычланып китәдер шушы җырны тыңлагач. Һәм инде мин бик шатмын, миңа әгәр дә язалар икән, Лилия, без тыңлыйбыз, менә без тоябыз, шундый ошый, шундый хисләр тоябыз дип язучылар бик шатландыра инде мине. Авторлар. Син хәзер менә сөйләдең, әйме, утрау җырын сөйләгәндә ни өчендер авторларын әйтмичә сөйләдең. Күп очракта авторлар моңа үпкәлиләр. Ансы сер түгел, мин уйлаган идем, без сөйләшербез дип, чөнки еш кына интервьюларда Син авторлар минем сорау биргәнне көтеп утырасың инде алайса. Юк, мин сорау бирмәсәм дә сөйләсең, мин башка сораулар да әзерләдем сиңа. Менә шулай ук минем команда дип әйтим инде. Шул командадагы бер кеше шигырьләр иҗат итә. Ярчалы шәһәрендә яши, Нур Амстердам. Һәм бик күп җырлар язды ул миңа. Менә шушы яшьләрчә юнәлештәге җырларым аның шигырьләренә язылган. Җыр гына да түгел, без төрле тормыш ситуациялар буенча да ничектер киңәшләшәбез. Башка җырчылар язып, башка шагыйрьләр язып бирсә дә миңа җырларны мин яңа җырларны алар аңа җибәрергә мөмкин, мин әйтәм, тыңлап кара әле, фикерең нинди. Миңа бик кызыклы минем якында булган кешеләрнең фикере. Менә алар әлбәттә инде үзенчәлекле кешеләр, үзенчәлекле шәхесләр, чөнки иҗат кешеләре шундый үзенчәлекле була. Тик миңа бик кызыклы һәм менә Нур белән бик еш кына без аралашабыз. Ул икенче шәһәрдә яшәсә дә, без ничектер якын һәм бик зур рәхмәтемне әйтәсем килә. Менә Ышандырмас ю дигән җырында аның сүзләренә язылган. Ул минем тормышыма ничектер дулкын булып килеп керде һәм менә һаман да мин шул дулкында йөзәм. Миңа шулай рәхәт. Әгәр сиңа башка авторлар мөрәҗәгать итсә, күп бит инде ул хәзер менә халыктан чыккан авторлар. Әйтик, үзешәннәр дип әйтәбез инде без аларны. Кемдер булса сиңа тәкъдим итә икән, син аның кем булуына да карамастан, әгәр дә ул сиңа ошый икән, син аласың димәк. Монда әйе, шулай да булырга мөмкин, тик монда нәрсә бар? Еш кына җыр алганда мин ничек итеп яратам инде алырга, шигырь белән көе инде әзер булганда, мәсәлән, демка итеп җибәрәләр инде аны. Синтезаторда уйнапмы, баянга уйнап, Скелетон дип әйтәбез инде. Скелетон алай аңлашыла. Шигырьне генә җибәргәндә син аны күз алдына китерә алмыйсың. Менә бик мөһим яңа җыр эшләгәндә җырның сүзләренең музыка белән тәңгәл килүе. Тиешле җирдә тиешле сүзнең булуы бик мөһим әйбер. Шуңа күрә шигырьне генә алып композиторга биреп, ул тиешлечә килеп чыкмаска да мөмкин. Кайчак бик яхшы да килеп чыга нәтиҗәсе. Аны әйтеп булмый, син кайсы җырның атып китәчәген дә әйтә алмыйсың. Бу шундый көтелмәгән әйберләр. Ничек буласын белмисең. Лилия Хәйруллина башкарырга теләп тә, ләкин башкара алмый, көче җитми торган җырлар бармы? Менә шундый, менә мин шул җырны җырлар идем, ләкин мин беләм, минем вокаль мөмкинлекләрем җитми, яисә мин әлеге җырны башкарып чыга алмам. Менә ниндидер шундый җырлар бармы? Минем уйламча бар, нәрсәдән икәнен дә әйтә алмыйм. Менә кайбер халык җырлары бар, әйме? Була шундый җырлар, син үзеңне рәхәт хис итәсең җырлаганда. Була шундыйлар туры килеп бетмәгән кебек, шулай сизәсең. Авыррак. Берничә җырны мин күзаллап куйган идем инде, аларны барып өйрәнеп җырлап карарга кирәк. Мин инде кайчакта йөрим вокалга, институтта да укыганда йөридем, киңәшләшә идем. Шуңа күрә анда баянистлар, аккомпаниаторлар миңа аңлата иделәр. Бергәләп эшли идек, хаталарны төзәтә идек. Ул яктан бик рәхәт. Сорар кешеләрем бар. Аллага шөкер. Шуңа күрә эшләргә генә кирәк, вакыт җиткерергә кирәк. Лилия Хәйруллина студиябызның кунагы. Мин нинди сорау бирсәм дә, аның инде алдан ук җавабы әзердер кебек. Ләкин мин бүген Лилиягә алдан сорауларны күрсәтмәдем. Менә
алдан үзем әзерләп килгән сорауларны Лилия әле генә ишетеп утыра. Лилия, бик сокланып утырам мин сиңа. Син бит әле җырчы буларак кына түгел, мин сине икътисадчы буларак та беләм. Син белемең буенча, беренче белемең буенча икътисадчы һөнәрен алгансың. Син бу һөнәр буенча эшләмәдең. Эшләп алдым әзгене Сарманда. Ит комбинатында эшләп алдым мин. Андай тәҗрибәң дә бар хәтта. Анда әзгене ярты ел эшләгәнмендер инде. Сарманга йөрисе иде, шуңа күрә бик авыр иде, чөнки юлда көн саен диярлек машина белән бик комфорт булмады. Ничектер, минем эш түгел, үземне тоймадым менә ул эштә. Иҗат барыбер үзенекен итә, тарта, иҗатсыз булмый. Кайда гына укып чыксаң да барыбер һәм өстенлек алды диясем килә хәзерге вакытта. Бик матур сөйли. Әйе, бик керемле эш бит инде ул җырчы булу, икътисадчы булу. Ул анда әстүлиләр, анда ул белмим, берәм дә кызыксындырмый торгандыр. Шуның кадәр көч куелган, көч түгелгән. Син инде анда укыгансың, Лилия. Әйдә менә хәзер синең белән җырчы буларак түгел, икътисадчы буларак сөйләшәбез. Әйдә, ничек дип әйтик, переформатироваться итәбез, әйме? Икътисадчы буларак. Менә җырчы җыр әзерли. Бу чыгымлы. Әйе, әлбәттә. Бик күп чыгымнар таләп итә. Сәхнәгә чыгарганчы әле моның бик күп этаплар үтәсе бар. Җырчы булуга караганда икътисадчы булу керемлерәк эш түгелме соң? Иң мөһиме үзеңнең күңелеңә ятышлы булсын эшең. Чөнки үзең яратмыйча эшләгән эш ул сиңа рәхәтлек тә китерми, аның акчасын да әллә ни кадере булмый, син канәгать булмыйча яшисең дип уйлыйм мин. Икътисадчы бик күп эшли дип әйтмәс идем, ул шулай ук кайда эшләвеңнән тора, нинди компаниядә, кем булып эшлисең син аннан тора. Әйтик, бик яхшы компаниядә эшли ди икътисадчы, һәм җырчы да бик, ничек дип әйтик, алдынгылар әтендә, топ җырчылар әтендә. Кайсысы Кешедән тора. Кеше үзе нәрсә сайлый. Чөнки һәрбер кеше ул индивидуум, һәм шуңа күрә кемдер сайларга мөмкин икътисадчы булуны. Мәсәлән, мин сайлыйм җырчы булуны. Шуңа теге бер төрле, бөтен кешендә бер төрле җавап булырга мөмкин түгел. Мин инде бәлки сайлар идем җырчы булуны. Әйтә алмыйм. Андый бик зур, югары теге икътисадчы булып эшләмәдем. Шуңа күрә чагыштырырга тәҗрибәм юк. Мин анда кечкенә генә кеше булып эшләдем ул. Әйтик, җырчының бер җыры икътисадчының бер гадәти фирмада эшләүче икътисадчының бер хезмәт хакы кадәр торамы? Әйе. Һәм Күбрәк тә торырга мөмкин әле. хәтта, әйе, ул кем белән эшләүгә карап, әйе, нинди аранжировка ясыйсың һәм нинди авторлар белән эшлисең. Һәм җырчы концерт сезонына ничә җыр әзерли? Оннан да ким булмый инде ул, бер 20 булмаса әле. Шулай ук ул тора, кем белән син чыгасың гастрольгә, нинди артистлар катнаша синең белән, бер үзеңме син, калган башка артистлар бармы? Шуннан да тора әлбәттә. Концерт әзерләү ул бик авыр эш. Аны үзебез генә беләбез, кешегә ул теге җиңел кебек, алар киләләр дә карыйлар. Дөрестән дә бик шул хәтлек зур күләмдә эш тора аның артында. Мин инде менә берничә концерт куйдым, сольный. Үземдә татып карадым. Һәм мин шатмын, менә шундый депрессиялар булуында кичерүемдә, чөнки бу тәҗрибә, буларны үтмичә син аңламыйсың кайбер әйберләрне, һәм эшләүнең дә тәме булмый, бәлки син киләчәктә дә ялгышырга мөмкинсең. Тәҗрибә ул бер кайчан да начарлыкка түгел, әлбәттә нидидер начар әйберләр булса да аны яхшыга юрарга кирәк. Лилия, тагын бер компримитив сорау. Димәк, билет бәяләренә килгәндә. Әгәр дә җырчы ул бит инде бушка кеше күрсен, халык күрсен өчен генә матур күлмәк белән сәхнәгә чыгып басып, тамашачылар кул чапсын, алкышласын өчен генә йөрми бит инде ул. Бераз гына булса да аның акча эшләп аласы килә, әйме? Концертка билет бәяләре бүгенге көндә татар эстрадасындагы бәяләрне чагыштырмача беләсең бит инде. Кемдә ничек инде, җырчысына карап. Алайса ничә сум булырга тиеш? Ой, ничә сум булырга тиеш? Җырчы Безнең инде теге уртача хак дигән әйбер бар, мәсәлән, филармониядә кеше концерт куя икән, әле мин үземнән беләм, үземнән дә әйтә алам, килсәм, мин әйтәм, менә бу җырчы күпкә куйды соң билетларын дим инде. Анда теге акча шотлауда бик юк, чөнки чыгымнары бик күп бар, аны каплап бетереп булмый. Теге башка җырчыларны ориентир итеп алып, ничектер шул тирәдәлек үзеңә тиң булган җырчыларны сайлап, алар куйган кебегрәк итеп куясың инде хакларны.
Чөнки бик кыйбатка куеп булмый, әлбәттә аның чыгымнары күп булса да бик кыйбатка куеп булмый. Кешене дә аңларга кирәк. Ни өчен ул минем концертка шуны хәтле акча түләргә тиеш? Әле ни хәтлек дәрәҗәдә яхшы булса да концерт кеше син әле чыгып килә торган гына җырчы булсаң, син инде хакың юк дип уйлыйм, менә шундый югары бәяләр куярга. Һәр нәрсәнең үз вакыты бар. Шын икътисадчы буларак аңлатып күрсәтте бу миңа. Мин аңлыйм аның барысында. Мин берәр сан әйтергәме икән дип уйлаган идем. Юк, бер сан да әйтмәде. Лилия, аның каравы иде җырлап күрсәт әле. Мин күп һәм бик нечкә ниндидер темаларга кирип китә торган сораулар бирергә мөмкинме? Шуңа күрә әйдә, рәхим итегез. Кайткан балаларын озатырга чыгып баса ялгыз саналар. Без китәбез чит-ят җирләргә, алар юлда басып калалар. Эндәшергә куркам савыл дие, күбрәк эндәшмичә каламын. Туры карап савылаша алмый, кулда гына болгап аламын. Эндәшергә куркам савыл дие, күбрәк эндәшмичә каламын. Туры карап савылаша алмый, кулда гына болгап аламын. Аңламыйм мин әле ялгызлыкны, тоям бары ана күзендә. Аңламасын иде бер кешедә, аңлаучылар айкай түземлә. Эндәшергә куркам савыл дие, күбрәк эндәшмичә каламын. Туры карап савылаша алмый, кулна гына болгап аламын. Алтын таулар вәгъдә ит анасы, алып китә алмый баласы. Гомере үткән газиз нигезгә, алыштырмый шәһәр һавасы. Сакла Хода ялгыз аналарны, сабырлыкта гомер итсеннәр. Тамырыбыз калган нигезләрдә, өметләнеп безне көтсеннәр. Сакла Хода ялгыз аналарны, сабырлыкта гомер итсеннәр. Тамырыбыз калган нигезләрдә, өметләнеп безне көтсеннәр. Тамырыбыз калган нигезләрдә, өметләнеп безне көтсеннәр. Өметләнеп безне көтсеннәр.
Çiçekler gelip koruyor Kaderlerde diyemlim oy kişi Şumur çeşek okkana tuğayda Yürgeni de tika unur kişi Şumur çeşek okkana tuğayda Yürgeni de tika unur kişi Durmuş yolları başım işte Ayarıldı terli yoklarga Şu ayda yirgene gül iste Alıştırmam onu yotlarga Şu ayda yirgene gül iste Alıştırmam onu yotlarga Aralarda uzun yollar var Varır idemede bir darmay Güreşirgen işe yollar var Nişik düzermen son sağınmay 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 Nişik düzermen son sağınmay Лилия Хайруллина студиябызның кунагы һәм рәхәтләнеп бүген күңелләштек, рәхәтләнеп сөйләштек, аралаштык, рәхәтләнеп матур җырлар тыңладык. Лилия, инде тапшыруыбызның вакыты чикле, безнең саубуллашыр мизгелләрдә якынлашты. Рәхмәт килүең өчен әлеге тапшыруга. Рәхмәт менә шушындый матур кич бүләк итүең өчен, бер генә сорауга да икеләнмичә җавап бирүең өчен, ирекле, иркен һәм шундый туры сүзле һәм кыю фикерле булуың өчен бик зур рәхмәт сиңа. Бик шат идем синең белән очрашканга. Бик зур рәхмәт. Мин аптырап утырам әле. Тапшырып беттеме инде. Тәмамланды шул. Ничектер бик тиз узган кебек тоелды вакыт. Бик рәхәт булды. Тапшыру барышында инде әзрәк микрофоннар киленеп бетмәгән булса, хәзер бик тә ничектер рәхәт хис иттем үземне. Гомумән тапшыру барышында рәхәт булды. Алай булмаса вакыт тиз үткән кебек булмас иде бәлки. Рәхмәт тамашачыларга сораулар өчен, рәхмәт чакырганыгыз өчен. Киләсе атнада нәкъ шушы урында һәм нәкъ шушы вакытта очрашуларга кадәр. Сәхнәдәш, сәхнәдәш, Айгөл белән бергә